Сәлем достар, табиғатта бик тиздән алтын мың су көзне аппак қарлы, шаян буранлы қышқы айлар алыштырыр. Ләкин мың су көзнең дә күңелле мизгелләре булмый калмый. Мәсәлән, мәктәп укучылары өчен ул каникуллар. Заманында безнең җырчылар да бит мәктәпләрдә укып, күңелле каникуллар үткәргән. Бүген музыкаль кайма кит парадында сүз шул хакта булыр. Артур Салиховның бөтен балачагы футбол белән бәйле. Мәктәптә беренче дәрес физкультура булса, калган дәресләргә кереп тормый идем. Каникулларда көзме ул, кышмы дуслар белән гел футбол уйнадым дип, элек Галатасарай, хәзер исә Рубин футбол командасы җанатары. Язмышлардан язмышларга күчеп, кемне бәгърем бүген эзлисең? Үткәннәрне хаталарга бәйләп, юлларыңда кемне күзлисең? Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, үткәннәргә юллар ябып, ширәм үскән эзләреңә. Ташка тиңлисеңдер йөрәгемне, әллә миңа җиңел дисеңме? Йөрәгемне учлап басып торам, алалмыйча күктән күземне. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп йөзләремә, кирәк түгел инде хәзер яз кояшы күзләремә. Үкенүләр хәсрәт дулкыннары, кабат-кабат килеп кагалар. Мөлдерәмә моңсу карашларын, утсыз гына бүген яналар. Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, хыялланма ышаныр дип синең ялган сүзләреңә. Очрашканда карама син, үзгәләнеп күзләремә, хыялланма ышаныр дип синең ялган сүзләреңә. Хыялланма ышаныр дип синең ялган сүзләреңә. Хыялланма ышаныр дип синең ялган сүзләреңә. Мәктәптә укыганда каникуллары җитү белән Ярчаллыда, яисә Октябрьскида яшәүче апаларга кунакка бару ягын карый идем. Чөнки авыл кызына шәһәргә бару үзе бер бәйрәм бит ул дип сүзен башлады бу атнада кит-парадка аяк басучы Лилия Муллагалиева. 4нче сыйныфта укучы улыма килгәндә, ул минем хоккеист. Шуңа да каникуллары төрле турнирларда катнашып үтә. Менә көзге каникулга әтисе белән бер атнага ярышка китәргә җыйналар диде Актаныш районы Зөбәер авылы кызы Лилия Муллагалиева. Телне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше тәшере, пикиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунак
ауылның уңғанары. Сыйырында сауабыз, біз пешенінде шабабыз. Керек екен әлі қәтті, утынында ярабыз. Беріштен де қорықмайбыз, біз бит ауыл қызлары. Утта янмай, суда батмай, ауылның йылдызлары. Ауылны гүл бақша иде, қызларның болғаннары. Шәһәрні де яңлендіре, ауылның уңғанары. Өлгір егітлер йорите, шибер ауыл қызларын. Сатлап яплап яшәр үшін жердегі йылдызларын. Уңған тырыш болсын һәр шақ ауыл егіт қызлары. Гөрлеп бақып қына тұрсын татарның ауыллары. Беріштен де қорықмайбыз, біз бит ауыл қызлары. Утта янмай, суда бай, ауылның йылдызлары. Ауылны гүл бақша иде, қызларның болғанары. Шәһәрні де яңлендіре, ауылның уңғанары. Беріштен де қорықмайбыз, біз бит ауыл қызлары. Біз бит ауыл қызлары, біз бит ауыл қызлары. Кішкенеден қунаққа йөрүне шулай ук бик яраткан Ландыш мәктәп каникуллары җитүен зарыгып көткән. Бигрәк тә авылга әбисенә кайтуны кулайрак күргән. Шулай да авылга кайтып диванда унап ятмаган. Нинди эш бар, нинди эш кушалар, барын да җиң сызганып эшләгән хит парадыбызда 13нче баскычта булучы Ландыш Нигъмәтҗанова. Әгәр мине бик сагынсаң, яннарыңда мин булмасам син юксыныма. Безне бәйләүче хисләр бар, синне сөюче мин барын һич онытма. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям син минем. Юлларда күзләрем мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Миңа синесез бик ямансың, йокысыз төннәр, моңсу узак көттермә. Назлы карашың исемдә, сиңа сөюем йөрәктә син, күңелемдә. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям син минем. Юлларда күзләрем мин сине эзләрмен, гомерем буена зарыгып көтәрмен. Илсия Бадретдинова бала чакта әтисе кызы булганга күрә, гел аңа булышып йөргән. Каникул буламы ул, юкмы, ишек алдында гына безнең пилорам бар иде. Шунда такта кисү, сайгак яру, балта, щука эшләре берсе дә калмады. Кыскасы, каникулда эшли идем дип җавап кайтарды Леногорск районы Шигер авылы кызы. Булмыйнда булмагач, аршаларга тулмагач, ичмасам берәр туганым, сөт җыючы булмагач. Булмыйнда булмагач, әлмәтләрдә тулмагач, ичмасам берәр абыем, зор нефтяник булмагач. Эшләп байып булса, акта булыр иде акчалы.
Күпме жигелеп тартса да киерге юк шалбары Акша дейіп шабышабыз ягалганчы картайып Тармасалар орна деп бойында болмай байып Балмайында болмағаш Сабаларға тумағаш Ешмастан бірер туғаным Қазанда отырмағаш Балмайында болмағаш Ақталышта тумағаш Ешмастан бірер абыйым Зор нәшәрлік болмағаш Болмайында болмағаш Дәріз жерде тумағаш Жырлап қына байып болмай Зурап заяны болмағаш Болмайында болмағаш Дәріз жерде тумағаш Жырлап қына байып болмай Зурап заяны болмағаш Жырлап қына байып болмай Зурап заяны болмағаш Биіктау районының Ямаширме ауылында үскен егітіміз Наил Табанаков каникуллар уақытында әти-әниләренә малтуар қарашырға ярдәм еткән. Буш вакыт калса якындагы елга күлләрдә дус малайлары белән хоккей да уйнаганнар. Безнең заманнарда инде көзге каникулга ук юкка гына булса да без ката иде. Агачтан ясалган кешекеләр белән хоккей уйнаудан да зур бәхет юк иде ди автор башкаручыбыз. Җил талпынып куйган мизгелләрдә Үзлеп төште алмалар Минем озын матур елларымны Туп-туп килеп санады алар Төне буе яңгыр явып чыкты Ә мин йокламадым төне буе Үткәннәрдә йөрдем киләчәккә Бара-бара гомер юлымны Төне буе яңгыр явып чыкты Ә мин йокламадым төне буе Үткәннәрдә йөрдем киләчәккә Бара-бара гомер юлымны Төне буе яңгыр явып чыкты Ашыкмыйча бөтен гомеремне Бердән җитте барлап чыгарга Кеше гомере мизгел генә шул дип үпкәләдем мин ул елларга Төне буе яңгыр явып чыкты Ә мин йокламадым төне буе Үткәннәрдә йөрдем киләчәккә Бара-бара гомер юлымны Төне буе яңгыр явып чыкты Ә мин йокламадым төне буе Үткәннәрдә йөрдем киләчәккә Бара-бара гомер юлымны Яшь җырчыбыз Рәсим Фасыйхов музыкага бик мөккибән кеше буларак, каникул вакытларында компьютер ярдәмендә төрле треклар иҗат иткән. Моннан тыш төрле кызыклы кинолар караган, өйдә әти-әнисенә булышкан, шулай Казанга абыйларына кунакка да барырга яраткан. Һәм әлбәттә яраткан уен коралы баянда уйнауны бер көндә калдырмаган. Ерак юлга чыктым тегә каршы Юлдаш миңа ялгыз тулганай Яннарыңнан синең китеп барам Шуңа күңлем нечкә кыллардай Яннарыңнан синең китеп барам Шуңа күңлем нечкә кыллардай Сиңа илтәр юлда бары кояш Сиңа илтәр юлда йолдызлар Сиңа илтәр юлда бары шатлык Синән китәр юлда сагышлар Яннарыңнан синең китеп барам Алда көтә кебек шиксез төн Синсез көннәр гүя елларга тиң Нигә кыска икәне синле төн Синсез көннәр гүя елларга тиң Нигә кыска
бөтен. Сиңа илтер юлда бары кояш, сиңа илтер юлда йолдызлар, сиңа илтер юлда бары шатлык, синен китер юлда сагышлар. Сиңа илтер юлда бары кояш, сиңа илтер юлда йолдызлар, сиңа илтер юлда бары шатлык, синен китер юлда сагышлар. Көзге каникулларны мәктәптә гадәттә бер атна бирәләр. Шундый аз булып тоела иде ул миңа. Шул бер атнаны заяга уздырмаска тырышып, бабай янына авылга, саба якларына ял итәргә кайта идем. Дәресләрне ялларда иеп бирәләр. Шуларны әзерләйдем. Ял шуның белән бик тиз үтеп китә иде. Ә иң яраткан каникул яңа елда башлана. Чөнки анда 2 атна ял, бүләкләр алырга, чаңгыларда ярашып, чаналарны бер-берсенә кушып шуарга ярата идек. Мәктәп еллары бик сагындыра дип хатирәләрен уртаклашты Алина Даутова. Йөгердем урамда, адаштым буранда, күңелем тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Сагышым белдеңме, я күрми йөрдеңме, әрнесен уянсын, саргайсын дидеңме. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Üşüttü kızlı jil, canımı da күзимде, язда өкінекіне, сағындың сен мені. Яман су иттің де, кеттің баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттің де, кеттің баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелем тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең баякларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Элек тә, хәзер дә китап укырга яратучы Гүзәл Әхмәтова әлбәттә каникулларда буш вакыты булуга кулына китап ала торган булган. Ләкин мәктәптә укытучы апа кушкан китапларны түгел, ә үзенең күңеленә ошый торган нәфис әдәбият укыган ул. Еллар узуга китапларга мәхәббәте арта гына барып, хәзерге көндә Гүзәл үземнең тормышымны китапларсыз күз алдына да китерә алмыйм ди. Бүген ул хит парадыбызда 8нче баскычта. Ай көннәрне киләчәкне юрамагыз күкләр җиргә килгәч яшигәле бигрәк матур җир күкләр hey күкләр саламагыз безнең калган гомерне
yazmışı kimge köpemi yazılgan ayrılmışı bir girte bu dünyanın nazından hey kakuklar sanamaz bizim kalgan günlerine aşıktırmaz günlerine erinitme geze küngelini aşıktırmaz günlerine erinitme geze küngelini hey kakuklar sanamaz bizim kalgan günlerine aşıktırmaz günlerine erinitme geze küngelini hey kakuklar sanamaz bizim kalgan günlerine aşıktırmaz günlerine erinitme geze küngelini aşıktırmaz günlerine erinitme geze küngelini Хит парадыбызда катнашучылардан айырмалы буларак, Илвина каникулларны бик үк өнәп бетермәгән. Эшсез йөрергә яратмыйдым, ә каникулда мәктәп түгәрәкләре эшләми. Шуңа да үземә нинди дә булса берәр файдалы шөгыль таба, яки әбиләргә кунакка кайтайдым дип сөйләде Илвина. Түзәйрәк җыры хит парадыбызда бүген 7нче баскычта. Tüzeyken yürek, tüzeyken abınırga jitken şaklarında sırlarını jiller taratkanda sin bar bir anı yaratkanda Tüze yürek, tüze min işlesin son Ulu bide bela Uzunun bir yaşnesin Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek döşeminle deşmesin Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşeminle deşmesin Şülesin son Ulu bide bela Uzunun bir yaşnesin Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşeminle deşmesin Tüze yürek Düzünün şülesin son Ulu bide bela Uzunun bir yaşnesin Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşeminle deşmesin Җырчыбыз Иркә исемле булса да, бала чагында бер дә иркәләнеп ятмаган. Авылда бер качанда эш бетми бит ул. Шуңа буш вакытында гел әнисенә булышкан, аңа ияреп фермага бара торган булган. Ә менә калган вакытымны төрле малай шалай белән уйнап урамда чабайдым ди җырчыбыз. Иркәнең бәхетле җыры бүген 6нчы баскычта. Кояш чыгу белән мени жанда булытлар булгач, ярың булу белән мени күңелем тулы зар булгач, булыт үзләрендә булыт яудыны яумадыны, үкенерлек ярлары түгел калдыны калмадыны, булыт үзләрендә булыт яудыны яумадыны, үкенерлек ярлары түгел калдыны калмадыны. Bizlərində bulud yağarmı yağmaz mı ikən Bizə bizə nasip yaralar yazar mı yazmaz
икән. Олы төсләрендә булып яусаны яумасаны, яр булып та бар булмаса, ясаны язмасаны. Олы төсләрендә булып яусаны яумасаны, яр булып та бар булмаса, ясаны язмасаны. Bulutlar gider əldə, yağımlar ötər əli. Kişilərə kilgən vaqt bizgə də жетər əli. Ballıqның getüləri, bəxт getüləri. Getüləri bir xəli yox, jəli ғümrінің ötüləri. Ballıqның getüləri, bəxt getüləri. Getüləri bir xəli yox, jəli ғümrinin ötüləri. Балыкның кетүләре, бәхет кетүләре. Кетүләре бір хәл юк, җәле гомернең өтүләре. Балыкның кетүләре, бәхет кетүләре. Кетүләре бір хәл юк, җәле гомернең өтүләре. Кетүләре бір хәл юк, җәле гомернең өтүләре. Кетүләре бір хәл юк, җәле гомернең өтүләре. Бәхет кетүләре. Бала шағыннан ук Hindistan дип хыялланган кызыбыз каникуллары вакытында да ул ил турында истәмә әдәбият укыган, Hind киноларын караган һәм әлбәттә инде бию түгәрәкләренә йөргән. Шулай да сәхнәгә беренче тапкыр Hind кызы амплуасында чыкса да, соңгы вакытта туган авыл дип җырлар суза башлады. Хәерлегә булсын. Хит-парадыбызда 4-нче баскычта булучы Илназ Гариповның сүзләрен чәчми-түкми сезгә дә ирештирәм. Каникулларны бик көтеп алсам да, алар нигәдер бик тиз узып китә иде. Авылда үскәнлектән ничек исән калдык икән дигән фикер туа. Елгаларга биектән сикерү, кыш көне катып бетмәгән елгада хоккей уйнау һәм суга төшеп китүдә, йөк машинасының капотына утырып ярыша-ярыша таудан трамплин ясаумы берсе дә калмады. Әле Аллага шөкер интернет булмаган, шуның белән мавыгып утырган булыр иде көннәр буе. Биттәге, аяктагы, кулдагы шрамнар да булмас иде дип сүзләрен тәмамлады экстремал Илназ Гарипов. Фәрештәләр итеп күрәмендә, Алла алмыйм синнән күзләре. Булган кеше тик үземә генә, ак бәхетләр белән түләрмен. Син бит ул сагындырып килгән ярым, син бит ул кабатламас иркә язым, син бит ул гомергә дип яратканым, син бит ул бердән-бер минем җаным.
Kobadlamaz irken yazım Sen bit ul Ömürge dip yaratkanım Sen bit ul Birden biri benim canım Vaqdalarni bir tegine qadar Ko'ngillarga tirib sofar biz Ne ko'rsakda qullar qulda qolib Oxirgacha birga o'tarmiz Sen bitu sandirib kelgan yorim Sen bitu qobadlanmas erkak yozim Sen bitu umrga deb yaratganim Birden biri benim canım Sen bitu sandırıp gelgen yarım Sen bitu qobadlanmas erkak yazım Sen bitu ömürge deb yaratganim Sen bitu birden biri benim canım Ер жырчыбыз Гүлсина Ильясова мәктәпнең соңгы елларында бөтенләй диярлек укымаган. Ни өчен дисәгез, бар вакытын иҗатка юнәлткән, вокал дәресләре алган, бик күп төрле халыкара фестиваль конкурсларда катнашкан. Шундый бәйгенең берсендә 2010 елның Стокгольм шәһәрендә ул Асыл ярның Карлыгачлары җырын башкарып, беренче урынга ия була. Ә каникулларда нишләгән соң ул диярсез? Менә уку процессында җыелып килгән бурычларны укытучыларга кайтарган да инде. Аллага шөкер, мәктәпне берничә дүртле билгесе белән генә тәмамладым. Укытучыларыма мине аңлаган өчен зур рәхмәт диде Гөлсинә. Таңнар ата, йылдызлар сүнегән шакта, барлы булган вакытлар бер мизгел булып үтә. Тик бәхет сәгатьләре sebeplerim Tiz bitte ütte gite Yarsu kızlar jite Bir-birsine haşattırlar Birge tipse iki yürek Saf mehabbet Uşun büller Suyu hissigine girer Bir-birsine haşattırlar Birge tipse yürek saf mehabbet Uşun büller Suyu hissigine girer Aralarda bulgan Jılılığını saklağız Candağı yalqın otunu Aşı jilden yaklağız O güçlü yalqın Uşaq bulup yansın Qarаңғы uylarını мәңгі yaqtırsın Бу атна икенче урында булучы Мәскәү егете Айрат Сафин каникулларын шулай күңелле үткәрә торган булган. Кыш көне чана-чаңгыларда шуган, җәй айларында еш кына әти-әниләре авылына кунакка кайткалаган. Шулай бер вакыт әтисеннән сорамыйча машина алган да, авыл егетләре белән автоузышлар оештырып, әтисенә җимерек машина кайтарып биргән. Иң мөһиме үзе исән сау, Аллага шөкер. Көрсөгүшларыңа синең зөбер жетте еленген Ташта түгелләләйнде Кечкенә кояш микән Якын килсәм күзләреңә Мине яндырмас микән Җир шары кебек тирәңдә әйләнеп торсам икән Әлі сағыш, әлі шатлық Көрсігіңе әлінеген Әкәбәтібіз туға Әлі бір білгім екен
Хит-парадның югары ныктасында җиңү байрагы тотып торучы Ришат Фазли Әхмәтов каникуллар вакытында башка малайлар кебек үк кулына агач мылтык тотып, кардан, фанера кисәкләреннән окоп штаблар ясап, атыш уйный торган булган. Әлбәттә, таудан чана-чаңгы шулар да урап узмаган Ришатны. Җырчыбызның "Син кирәк" исемле җыры бүген абсолют хит. Таңым атсын үшін миңа, нурлы yüzün кирәк. Берәү булып тибәр өчен кирәк ике йөрәк. Яратам дип кабатлыймын, тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә, синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын, тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә, синең сабыр җаның. Аңла тормышымның яме, тик син икәнлегең. Минем өчен иң мөһиме синең исәнлегең. Яратам дип кабатлыймын, тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә, синең сабыр җаның. Яратам дип кабатлыймын, тагын, тагын, тагын. Яшәртә дә, синең сабыр җаның. Яшәртә дә, синең сабыр җаның. Шуның белән бүгенге җырлы каникуллы хит-парадыбыз тәмам. Мәктәп укучыларына күңелле яллар, аларның әти-әниләренә, балаларына карата игътибарлы булуларын теләп, мин Булат Бәйрәмов сезнең белән саубуллашам. Thank you.